Дуслык турындагы бу җыр узган ел балачак җыры конкурсында җиңү яулаган. Аңа заманча аранжировка ясаганнар, профессиональ клип төшергәннәр, концертларда башкарганнар. Кыскасы, җыр яши. Быел бу бәйге 4-нче тапкыр уздырылды. Анда балалар өчен татар телендә җырлар язучы авторлар катнаша. Марат Низамов һәм Илмира Нуруллина абый белән сеңел. Алар бүген җиңүчеләр рәтендә бергәләп «Поезд» исемле җыр язганнар. Җыр башланды минем улымнан. 1 яшь ярым вакытында ул миннән гел сорый иде. Мин аны йоклатканда әни миңа күбрәк җырлар җырлады. Машина турында, корабль турында, поезд турында, самолет турында дип. Шигырен укыдым да, баян алдым да, башка кергән көйне әкренләп уйнап җырлый башладым инде. Шулай яздым да Эльмирга җибәрдем. Конкурска төрле авторлардан 100дән артык җыр килгән. 3 тур дәвамында сайланып, финалга бары тик иң яхшы 5-генә чыга. Бүген җиңүчеләрне Марат Әхмәтов бүләкләде. Җиңүчеләрнең һәр берсенә 50 мең сум акча тапшырылды. Алар арасында һәвәскәрләр дә, мәдәният дөньясында үзен таныткан авторлар да бар. Үзең шушы балалар халәтенә кирип, шушы яшьтәге бала булып, уйларга, фикер йөртергә син тиешсең. Балалар өчен заманча җырлар кирәк. Заманча ритмнарга, заманча аранжировкалар белән җырлыйсы килә аларның да. Шуңа күрә бүгенге балалар җырлары язучыларга бик таләпләр зур. Быел бәйгегә Башкортстаннан да гаризалар җибәргәннәр. Гөлнара Рәшитова өлкәннәр өчен язылган 1 меңнән артык җыр сүзләре авторы. Халык теленнән төшмәүче туган як һәм кызыл розаларны да ул иҗат иткән. Шаян ТВ уздырган конкурс аны балалар өчен дә җырлар язарга тәрә. Моңа кадәрлек өлкәннәр өчен генә яза торган идем. Хәзер инде Шаян ТВны улым карарга яраткачтын, бик кат итеп Балакалар каналында яратам үземдә карарга. Конкурс Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән уздырыла. 4 ел дәвамында балалар өчен татар телендә 20 яңа җыр язылган. Марат Әхмәтов аларның һәр татар гаиләсенә, балалар бакчаларына, мәктәпләргә барып җитүе кирәк ди. Матур проектларыбызның берсе, гомумән безнең Яңа гасыр каналы белән 10дән артык проектыбыз бар. Чөнки бик зур аудитория һәм милләттәшләребез безнең каналыбызны бик теләп карыйлар. Дәвам ителергә тиеш. Безнең әлегә җиңү яулаган 20 җыр белән туктарга ярамый. Ул 10 еллар дәвамында киләчәктә дә һәр елны андый менә җиңүчеләр туып торырга тиеш. Әгәр дә лаеклы җырлар күбрәк икән, ул 5 белән генә дә калмаска мөмкин. Чөнки аның белән генә вакланмабыз, без чарасын табабыз. Һәм киләчәгебезне өмет итеп күрергә телибез. Балалар җырлар жанры бераз гына теге шиңеп бетеп барадыр. Менә хәзер алхамдулилла яңадан яңа сулыш алды. Бу милләтнең бер шундый теге йолдызы булып чыга. Менә бу конкурс хәзер. Мин аңа бик ышанам, миңа бик шатам һәм миңа бик шатланам, чөнки менә киләчәкне күрәм. Менә балалар җырлары, анасы балалар җырлап үсеп, анасы зурлар да булачак, гаиләләр булачак. Менә шулай итеп зур итеп күрәм мин аны. Бу бәйгедә сайлап алынган җырларны Шаян ТВның Сәйлән фестивале җиңүчеләре башкарачак. Аларның һәр берсенә аранжировка ясала, клип төшерәчәкләр. Моннан тыш иҗат җимешләрен бер җыентыкка туплап та чыгарырга ниятлиләр. Илгиз Шакуров, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.